26 апреля, к которому мы все так долго и трепетно готовились, случилось. Юбилей Тукая заставил нас вновь и вновь возвращаться к шедеврам классика татарской литературы, к изучению его наследия, к поиску нового понимания его творчества, которое, как оказалось, одинаково близко и актуально для всех поколений, что жили и живут уже после земной эпохи Тукая. Мы тоже много в наших программах говорили о разных аспектах темы Тукая, и сегодня хотим воздать должное классику его же стихами. Самыми, наверное, известными всем, известными и любимыми с детства. Помню, как основатель музея Горького в Казани Мария Николаевна Елизарова, с которой мы дружили, мне маленькому подарила ярко иллюстрированную сказку «Шурале». Книжка сразу оказалась в числе настолько любимых и часто перелистываемых и перечитанных, что Марии Николаевне вскоре пришлось подарить мне тукаевского «Шурале» еще раз. Сегодня актеры нескольких казанских театров на русском и татарском языке прочтут в сокращенном виде для нас удивительно добрую сказку о мифическом Шурале. Столь добрую, что мы через нее полюбили и Батыра, и Кырлай, и даже иной раз очень грустили за судьбу лесного чудища, попутно открывая для себя удивительный мир татарской литературы. Есть аул вблизи Казани по названию Кырлай. Даже куры в том Кырлае петь умеют. Дивный край. Хоть я родом не оттуда, но любовь к нему хранил. На земле его работал, сеял, жал и боронил. Он слывет большим аулом. Нет, напротив, невелик, а река народа гордость, просто маленький родник. Эта сторона лесная вечно в памяти жива. Бархатистым одеялом расстилается трава. Тукта, мин юлдин адашканмын икән бит, күр әле. Әллә ник истән дә чыккан сүз башым бит Шүрәле. Аз гына сабыр ит әле, и карием, хәзер язам. Уйласам, авылымны гакылымнан да мин хәзер язам. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга утынга ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән җегет эшкә тотынган барга шук, кисә башлаган утынны балта белән тук-та-тук. Чу! Какой-то крик ужасный раздается вдалеке, и топор остановился в замахнувшейся руке. И застыл от изумления наш проворный дровосек. Смотрит и глазам не верит. Кто же это? Человек? Джин? Разбойник? Или призрак этот скрюченный урод? Да чего же безобразен! Поневоле страх берет. Нос изогнут наподобие рыболовного крючка. Руки, ноги, точно сучья, устрашат и смельчака. Ялтырый, ялт-йылт киләдер эшкә баткан күзләре. Кыт очар күрсәң әгәр, төнлә түгел, көндезләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар, маңлайында мөгезе. Кәкре түгелдер моның бармаклары, бик төп-төзен, тик килешсез. Һәр бире дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә ныктырып, эндәшә Батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет, син. Мин карак угры түгел. Юлда кисмимен, шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булгалыйдыр күлдереп, әдәм үтергән чакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет. И җегет, килче, икәү уйныйк бераз, кити-кити. Яхшы. Яхшы сүз дә юктыр. Мин карышмый уйныймын. Тик сине шартыма күнмәссең диеп мин уйлыймын. Нәрсә шартым? Сөйлә, и әдәмчек кенәм. Тиз үк уйныйкчы зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм.
Сөйлеймін шартымны сиңа. Яхшы тыңлап тор. Әнә, шунда бар иш бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирмен әйдә. Иптәш кузгалыйк, шул агачны бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, эй, урман сарыгы. На указанное место покосился Шурале. И Джигиту не переча, согласился Шурале. Пальцы длинные, прямые, положил он в пасть бревна. Мудрецы, простая хитрость дровосека вам видна? Клин, заранее заткнутый, выбивает топором, выбивая, выполняет ловкий замысел тайком. Шурале не шелохнется, не пошевелит рукой. Он стоит, не понимая умной выдумки людской. Вот и вылетел со свистом толстый клин, исчез во мгле. Прищемились и остались в щели пальцы Шурале. Плачет, мечется бедняга, ноет, воет сам не свой. Дровосек его не слышит, собирается домой. И жигит, hiç yok iken merhamet hissin senin. Eytçe zinhar, merhametsiz. Kimsin? İsmin kim senin? Әйтсәм әйтим, син белеп кал, шын атым Балтыр минем. Бу җигет абзаң булыр бу, бик белеп тор, син энем. Иртәгәсен шүрәлеләр бу фәкыйрне тиргиләр. И син юләр, син кытырган, син тилергәнсең диләр. Әйтәләр, кычкырма син, тиз яхшылык берлән тыел. И юләр, кысканга былтыр кычкыралармы быел?